Башкортостандың 100 еллыгына бәрәкәтле бүләк. Калабызның Әкият балалар баксаһы коллективы республиканың күркәм юбилеен үзенчәлекле каршылай. Башкорт төркемдәре тәрбиячеләренең иҗади хезмәтен туплап дөнья күргән методик әсбәп һәркем өчен файдалы кулланма булачак. Башкортстанга арналган шигырьләр, әкияттәр тупланган һәм шулай ук балаларның сагы хүрәтләре белән бизәлгән. Бу әкияттәрдә без Башкортстанга дан йырлайбыз. Башкортстанның 7 мөгъҗизаһен барлайбыз. Кемдәрдер Башкортстанның флагының төстәр мөгъҗизаһен аса, ә бәгъзе берәүләр инде Курайдың максатын эзләй. Һәм ошо китаптан алып, бер әкиятте тамаша итеп куеп, без бүгенге көндә асык сара итеп күрсәтәбез. Бу китап бөтә тәрбиячеләргә зур ярдәм була инде. Әлбәттә, бу китап бөтә тәрбиячеләргә лә, шулай ук ата-әсәләргә әлбәттә һәм балалар өчен дә бик зур файда булыр дип уйлыйм. Әкият бүләк итәм әсбабы менән педагогтарны таныштыру сараһында Кала мәгариф бүлегенән, Язучылар оешмаһыннан, Кала башкортлары корылтайынан да вәкилдәр катнашты. Кунак каршылау матур күргәзмә менән танышудан башланды. Был күргәзмәлә Башкортстаныбызның данлыклы, күренекле язучыларыннан торган китаптар күргәзмәһе. Бында балалар көсе менән эшләнгән картиналар гөлләмәһе. Артабан дәвам итеп, Башкортстаныбызның 100 ел эсендә булган данлыклы шәхесләре, язучылары. Был күргәзмәлә инде тәрбиячеләр һәм ата-әсәләр ярдәмендә эшләнелгән тирмәләр күргәзмәһе. Артабан килгәндә макеттар күргәзмәһе. Был күргәзмәлә инде башкорт халкының милли ашу һавыт-һабалары күреп торыгыз, бик матур башкорт халкы ошо һавыттардан искәндәр бит инде шул күргәзмә. Ә бында инде безнең башкорт халкының милли музыка коралдары, данлыклы композиторлары. Кала кимәлендә үткәрелгән асык сарала кескәйләр Әкият бүләк итәм китабына индерелгән Аюхан мажараларын сәхнәләштереп күрһәтте. Буның менән улар балалар баксаһында өйрәнгән осталыктарын гына түгел, туган телебезгә булган хөрмәтен дә исбатланы. Башкортостандың 100 еллыгына арналган саралар калабызның башка балалар баксаһында ла оештырыла. Шундайдарның береһе Базлавык баксаһында ла үтте. Башкортостан туган илем, минем газиз тегем, атам күп акыл бирә, ватанымды һөямән. Үз эшендә зур тәҗрибә туплаган Әлфия Тухватуллина фикеренчә, туган телебезгә, туган йөребезгә булган тәрбия кесе яшьтән балалар баксаһыннан ук башлана. Шуңа күрә лә педагогтар ошо осырның һәр мәлен уңышлы файдаланырга тырыша. Тәрбиячеләр тарафыннан бирелгән һәр ыңгай мәгълүмат баланың күңеленә мәңгегә һалыныр дип өметләнә улар. Башкортстан Республикаһы турында төрле белемдәрен арттырдык, балаларның дәүләт билдәләре турында аңлаттык, флаг, герб, гимн турында балалар менән һөйләштек. Менә бүгенге без сарабызда балалар менән матур байрам оештырдык. Балалар үзләренең һөнәрләрен күрһәттеләр, бейнеләр, йырланылар, шигырьләрен һөйләнделәр. Бындай байрамнарны без һәр вакыт үткәреп торабыз. Алдагы көндәрдә лә балалар менән үзебезнең Башкортстаныбызга, туган илебезгә һөю тәрбияләр, без башкорт телен онытмаска, уларга башкорт телендә һөйләшергә һәр вакыт өйрәтеп торабыз. Гөлсәрия Абилова, Виктор Краснов, Радмир Исәнголов, яңлыктар хезмәте.